220 кешедән торган беренче төркем бүген Казаннан хаҗ сәфәренә кузгалды. Изге гамәлне быел барлыгы 1800 татарстанлыкларга тиеш. Былтыр 1200 иде. Мәккә Мәдинәгә сәфәр Корбан гаете белән тәмамлана. Әлеге бәйрәмгә дигән малны чалуда быел кайбер үзгәрешләр бар. Сауд Гарабстаны Мәккә Мәдинәгә соңгы 5 ел эчендә хаҗ кылган кешеләрнең керүен быел катгый рәвештә тыйган. Шуңа да юлчыларның күбесе изге сәфәргә үз гомерендә беренче тапкыр кузгала. Быел 15 табиб, алар белән 15 табиб барачак. Бөтен дарулар бушлай. Шуңа күрә поварыбыз да үзебезнеке. Шуңа күрә ашларыбыз да татарча булачак. Инде башка әйберләр, Аллаһка шөкер, хәзрәтләребез дә бик әйбәт, укымышлы. Китапларыбыз белән тәэмин иттек. Шуңа күрә, иншалла, исән-сау барып кайтсыннар. Хаҗга беренче тапкыр баручылар арасында хезмәттәшебез, Яңа гасыр каналы журналисты Ләйсира Фазлыева да бар. Аллаһның боерыгын ул күптәннән үтәргә хыялланган. Мин башта куркып калган идем, бик каты дулкынланган идем. Ләкин бүген таксида барам. Мине бит Аллаһ Тәгалә үзе кунакка чакырды. Нигә соң мин төшенкелеккә биреләм һәм куркам. Шуңа күрә авызлар җырлап китте. Мин күтәренке кәефтә, Аллаһ Тәгалә чакыру белән изге җирләргә барам. Әлбәттә, без хаҗ гамәлләрен кылудан тыш Татарстан мөселманнарының бу гамәлләрне ничек башкаруын да якынлашабыз, Алла теләсә.